Хайырлы күн, исәмісіз хөрмәтле коллегалар. Бүген безнең Татар информ матбугат үзәгендә матбугат конференциябыз Филус Кахиров һәм аның иҗатташ дусларының АКШта һәм Канададагы гастрольләренә багышлана. Бу тарихтагы беренче татар турнесы. Җавап формасында башлыйк, минем сорауларсыз гына. Иң беренче менә бу идея турында сорауны мин бирәм. Бу идея кемнеке иде? Ничек аны тормышка ашырып чыктыгыз? Бәйнә-бәйнә сөйләсәгез иде, Филус. Рәхим итегез. Хайырлы күн, һәммәгезгә дә хайырлы иртә. Буталы бетте инде хәзер. Төнге бердә генә кайттылар әле бүген, шуңа күрә. Әле беренче сүзне Аллага шөкер дигән башлыйм әле. Аллага шөкер, без Казанда, чөнки без кайту белән монда һава торышы бик уңайлы түгел иде. Һәм инде безнең самолет безнең аэропорт буйлап әйләнә-тирә бер 10 круг биреп алды. Һәм йөрәкләр дәрт итеп калды инде. Чөнки нәрсә дисәң дә ничә мең чакрымнар кайтып, инде Казан тирәли һаман утыра алмый торгач, ярый, Аллага шөкер, шулай да без әйбәт кенә утырдык. Казан аэропортына һәм инде бүген менә иртә белән килеп җиттек. Бу безнең иҗади сәфәребезнең дөресен әйткәндә оештыруда менә безнең әле турдан-туры эфирда минем туганым һәм инде төп оештыручы Илмир Ахмаджанов март айында Майамида без Сабантуйда булганда дөресен әйткәндә кызык өчен генә бәлки теге үзара гына сөйләшеп, шушы илләр буенча, Канада һәм Америка илләре буенча бер иҗади сәфәр биреп алсаң, концертлар белән килсәк иде, милләттәшләребез янына дип шундый бер уй гына туды, һәм инде шушы уй җитди рәвешкә җитүе һәм тормышка ашуы безнең өчен зур шатлык һәм безнең өчен зур вакыйга булды. Менә шунда туды, Америкада туган уй бүгенге көндә тормышка ашты. Миңа калса, бары тик теләргә кирәк һәм үз көчеңне жәлләмичә шул теләгеңә, хыялыңа таба барырга кирәк. Шуңа инанып кайттым мин. Хәзер коллегалар, әйдәгез бер кичкенә генә ролик карап алыйк, бер генә минут бара ул Филусның менә бу гастрольләре турында. Рәхмәт, һәм сезнең сорауларга күчик. Кем беренче сорау бирә? Шәһри Казан газетасы, рәхим итегез. Филус, хайырлы көннәр барчагызга да. Сине шушындай зур уңышка ирешеп, исән-сау йөреп кайтуыгыз белән чын күңелдән тәбрик итәм. Бу чынлап та бик зур уңыш һәм менә чит илдә яшәүче татарларны шулай татар сәнгате белән таныштыруыңа бик зур рәхмәт сиңа. Чын күңелдән алдагы иҗади тормышында да уңышлар телим. Филус, сорауларым шушындыйрак. Тагын бер тапкыр нинди шәһәрләрдә булуыңны искә төшереп узырсың әле. Һәм менә син нинди тәэсирләр белән кайттың үзең? Гомумән чит илдә яшәүче татар тамашачысы менә әле мондагы Казандагы, Татарстандагы, гомумән якын төбәкләрдәге татар тамашачыларны нәрсәсе белән аерыла, нәрсәсе белән сине гаҗәпләндерделәр? Сезне гомумән ничек каршы алдылар? Алар татар сәнгатенә сусаганмы, татар көйләренә сусаганмы? Сиңа килеп нинди фикерләрне әйтүчләр булдымы? Рәхмәт. Рәхмәт сорауыгыз өчен. Беренче сорау азак сестә калды. Беренчесе ничек булды әле? Нинди шәһәрләр? Канада илендә Торонто шәһәрендә, алга таба барып АКШ илендә Питтсбург, Анан менә әле генә карап үткән безнең видеосюжет бу Вашингтон шәһәрендә, аннан соң Нью-Йоркта һәм Майами.
Yazып қойдыңызмы? Менә шул шәһәрләрдә булдык. Нинди кичерешләр безнең тамашачылар, милләттәшләр, Аллага шөкер дип әйтәм, алар безгә зур көч биреп, шушы концертлар барышында, гомумән иҗади сәфәребездә кая гына барсак та бик матур итеп, җылы итеп каршы алдылар. Нәрсәсе белән аерыла, мин алар күбрәк сагыналар инде, әлбәттә. Кемнәр бит Америкада туган, шунда үскән, бит алар кайберсе Россиядә, Татарстанда булганнары да юк. Алар бары тик шул әтиләреннән, әниләреннән алган тәрбия белән, алардан гына ишетеп, бүгенге көндә инде социаль челтәрләрдән кызыксынып, безнең татар сәнгате белән шулай гына беләләр безнең сәнгатебезне, мәдәниятебезне. Аларга бигрәк тә ул якын һәм ул сагынулы, ул аларны бик тә шатландыра торган күренеш булды. Алар өчен кемдер өчен беренче тапкыр татар концерты. Алар гомумән татар концертын күрмәгән кешеләр дә бар алар арасында. Бар инде, әлбәттә, 90-нчы еллардан, теге Советлар Союзы беткәннән соң, безнең милләттәшләребез шулай шул еллардан соң алып Америкага күчкәннәр һәм бүгенге менә әйтик, бер шушы елда күчкәннәр дә бар. Кемдер 5 ел, кемдер 10 ел яши. Алар инде теге ничек дип әйтим, үзебезчә инде аларны әллә ни гаҗәпләндереп булмый дигәндәй, ләкин бөтенесе рәхмәтле булып, концертлардан соң фотоларга төшеп инде барсы да рәхмәтләрен әйтеп, менә шушы безнең эшләгән эшкә ничек дип әйтим инде, рәхмәт әйтеп инде. Ничек эшләп чыктыгыз да, каян көч таптыгыз, каян илһам таптыгыз дип килеп сорыйлар. Алар аптырыйлар инде, чөнки чыннан да бу моңа тиклем булганы булмаган. Без оештыра алдык менә шул җырларның да, халык җырларында, менә әгәр дә сорау туса, ниндирәк җырга, ниндирәк юнәлешкә күбрәк басым ясыйлар дип әле сорау бирмәсәгез дә алдан ук әйтеп куям, тамашачылар турында сүз баргач инде. Бөтенесе бар. Менә кемнәр шунда туып үскән, кемнәр әтиләреннән, әниләреннән халык җырын тыңлаганнар, классик, безнең татар классикасын тыңлаганнар. Алар инде әлбәттә менә шушы җырларга мөкиббән булып утыралар. Кемнәр инде менә шушы арада күчеп киткәннәр, алар инде шәхси менә миңа иҗат ителгән җырларны күбрәк сорадылар. Без инде бик андый җырларны программага кертмәгән идек инде, үзебезнең теге классик әсәрләрне, халык җырларын җиткерергә тырыштык, программага шул җырларны кертергә тырыштык. Менә шушы арада күчеп киткәннәр, алар инде менә шәхсән миңа иҗат ителгән җырларны күбрәк сорадылар. Без инде аннан соң инде программабызны шул җырлар белән тулыландырдык. Рәхмәт. Әйдәгез, хәзер Илмир Әхмәтҗанов белән элемтәгә керик, ул көтә АКШта. Илмир, соравым шундый булыр, менә бу халыкны оештырып, менә шушы шәһәрләргә алып килү ничек оештырылды, гомумән менә халыкның килүен. Чөнки монда әйтергә кирәк, бу турне һәм ул билет сатып эшләнгән концертлар, шулай бит. Без әле концерт үзен акладымы юкмы икән, соңрак сөйләшербез. Халыкны менә шушы билет сатып, беренче тапкыр концертларга, татар концертларына китерү ничек оештырылды, Илмир? Исәнмесез, хәерле иртә. Иртәсезме? Ишетәбез. Бик уңай эштеләр кебек миңа. Кызганыч, бик начар элемтә. Нишләптер? Ул без аңа шакырттык. Бәлки телефонда динамикны сүндерергә кирәктер. Юк. Чөнки без картинка бара скайптан, тавыш бара телефоннан. Скайптан нишләптер тавыш ишетелмәде. Килә алмадык. Америка белән Татарстан арасында килә алмадык.
Кызганыч, хәзер сүндереп торыйк алайса. Без шулайда, әгәр дә менә хәзер элемтә килеп чыкмаса, Илмирның фикерен алырбыз, бу хакта алырбыз, Татар-информда язарбыз. Бүген хәбәр булыр һәм информация да сезгә булыр, ярыймы, коллегалар? Хәзер инде тәэсирләр турында сораганда, әлбәттә, Филүснең иҗатташ дусларын да сорарга кирәк. Рөстәм, сездән башлыйк. Сезнең кичерешләрегез бу гастрольдән. Микрофонны кабызыгыз. Ошамагыз, монда үзебезнекеләр барысы да. Рәхим итегез. Хәерле көн. Сорау ничек булды? Менә бу гастрольләрдән нинди кичерешләр белән кайттыгыз сез? Русча сөйләсәгез дә ярый. Получили, не знаю, это действительно такой первый раз в истории произошло. Ощущение полного, как сказать, полной эйфории, да, даже не знаю, как еще выразить другими словами. Настолько теплая публика, очень соскучившаяся, действительно, каждый номер чуть ли не стоя, аплодируя и восхищаясь нашим искусством. Мы в программу не только татарскую классику, татарскую народные вещи, какие-то наши, скажем так, да, мы постарались еще небольшой влог сделать международной музыки, то есть это у нас были музыка народов мира, музыка, танцы, им тоже это очень близко. Они с удовольствием это слушали и тоже восторженно отзывались. Спасибо. Спасибо, Татьяна, Ренат, сезнең дә фикерләрегез. Добрый день. Я совершенно согласна с Рустемом. Поездка была, ну, на самом деле, наверное, это было приключение татар в Америке и Канаде, потому что, начиная с приезда, у нас начались приключения на границе, потому что сами прекрасно знаем, как это сейчас проходить россиянам границу. Для нас было это весело. Потом также канадская, пересекли, во-первых, прилетели в Торонто. Встретил нас холод, дикий холод. Мы оделись так легко, думали, едем за границу, там все хорошо. На самом деле это был ужас. Когда мы одели все, что было только на себе, и потом вечером у нас был шикарный концерт, пришли, на самом деле, не только татарская публика, русские, евреи. То есть, ну, я так понимаю, мы для них вообще дикая экзотика. Кто такие татары? Получился концерт, такое волнение дикое, что будет дальше. Закончился, спели Тугантель, все стоя, и посыпались люди на сцену. И столько слов благодарности. И там азербайджанцы, турки, киргизы, и всем это близко. И все, можно нам диск, можно нам еще татарскую музыку, можно еще что-то посмотреть. То есть настолько дикий интерес к татарской культуре. Потом пересекали границу, попали на Ниагарский водопад. Ну, это вообще, конечно, наверное, мечта каждого человека, не только россиянина. Татьяна замерзла, и вот Я сразу подарили вот такие. Сразу подарили варежки. Варежки оказались, я так обрадовалась этим варежкам, но они оказались на спортсменов, я не знаю, наверное, 2-метрового роста, в общем, но мы их все равно носили. Опять же, все сопровождалось вообще дикой дружбой, ну, все, ну, я не знаю, люди приходили, дарили варежки, дарили канадские кленовые сиропы, что там еще было, кружки, то есть, ну, такое радушие, и все там нас пытались накормить. После этой поездки мы дико поправились. Приехали в Питтсбург, где нас встречал Эльмир, там уже стало теплее. Вот тут-то мы обрадовались, мы поняли, что мы в Америке. Там у нас прошел тоже шикарный концерт. Было, конечно, дико страшно, потому что мы повезли танцоры в международную программу. У нас был татарский, у нас было с Филюсом несколько номеров, где он также танцевал. Ему пришлось, потому что у нас был опыт до этого, мы несколько лет работали, давали концерт, мы заставили его танцевать. Он, кстати, хорошо танцует, дробит прекрасно. Ну да, тут... Доцент заставил, да. Вот. И уже в Питтсбурге, ну там вообще, конечно, там увидели настоящую Америку. От низких домиков до даунтауна. Все было... Очень мне понравилось, как мы снимали клипы, да. То есть мне вообще жалко, что, конечно, американцы, это такой народ, они на нас смотрели так с удовольствием, на улице хлопали, нам аплодировали. То есть мы просто
просто для себя бесились, снимали клипы там, какие-то ролики, им это дико нравилось. Я говорю, давайте пригласим их на концерт. В следующий раз, я думаю, приглашать будем именно американцев, чтобы они посмотрели. Они, главное, не знают, кто такие татары, но им безумно нравится. Потом мы переезжали уже в Вашингтон. Вашингтон был совершенно другой уровень. Здесь пришла публика светская. Здесь мы жили в посольстве, выступали в Русском доме. И какая пришла такая интеллигенция, которая покинула страну, наверное, уже после революции. И они уже интересно очень говорят, они так красиво говорят, у них уже нет вот этого смешения русского языка, татарского. Они говорят английский, американский, и у них там есть такие слова, как релакшн, самолет Лара, они говорят уже. Ну как-то интересно, для нашего слуха уже это звучит совсем по-другому. В Вашингтоне прошел такой концерт, что русская дипмиссия, они были просто в шоке. Они сначала на нас так на репетиции смотрели, потому что мы что-то там репетировали. Филю что-то пробовал, что-то свистело. Но когда мы дали полный концерт, эйфория была, знаете, неимоверная. Мы работаем в ансамбле большом, где за нами всегда 50 человек народа, а тут нас всего 5 человек. 5. И эйфория настолько была бешеная, такая энергетика. Мы уже ушли из посольства, но ощущение, спать не хотелось ложиться. Мы все разговаривали, как это классно. А какие американцы, а евреи какие молодцы пришли, а русские вообще в восторге. То есть, это было непередаваемо. И, конечно, все это сопровождалось, бегом побежали в Белый дом, бегом побежали в библиотеку Линкольна, бегом Капитоль, бегом, все вот так. Это было очень быстро, но настолько насыщенно, мне показалась вот эта вот поездка в Вашингтоне особенно, да, и Нью-Йорке. Нью-Йорке был вообще, я не знаю, очень классный концерт. По-моему, был театр 1900 какого-то года, да. Меня удивила там сцена, такая вся деревянная, все в черноте какой-то. У них нет кулис, одни порталы стоят. Там, конечно, музыкальная школа. Вот. Камерная сцена. Я не могу сказать. Интересно. Я думаю, что мы из-за того, что мы такие дикая экзотика, как для нас, наверное, африканцы, так для них были татары. Они так слушали с интересом, танцы смотрели, потом с таким же удовольствием фотографировали, спрашивали. И все это сопровождалось, конечно, теплотой безумной, интересом к нам. И хочется вернуться. Нью-Йорк мы также, там сквер, Манхэттен посмотрели тоже так же бегом. И уже мы, к сожалению, утром улетели, покинули ребят, а они еще поехали жариться в Майами. Нам, конечно, так не повезло. Вот. И поэтому, об этом можно говорить бесконечно. Я предлагаю всем собраться в следующий раз и поехать туда все вместе, посмотреть, поснимать. Все татары, да. Устроим там свой Ватикан татарский. Это классно. Все татары и одна Татьяна. И одна я. Ренат, спасибо. Ренат, это фикр қызық. Татьяна уже все впечатления уже передала, тут добавить нечего, конечно. Это просто было что-то такое невероятное. Мы когда собирались, мы с Татьяной так подумали, ладно, что. Что я скажу? Сказали, что, наверное, ничего не получится. А потом... Это же авантюра, кому мы там нужны? Татары в Америке. И потом, когда мы уже возвращались... Полные, скептично отнеслись вообще, прям дико. А потом нам Эльмира звонит, все, давайте собирайте вещи, мы едем. До 9 часов вечера мы не собирали чемоданы, причем, оказывается, не только мы, а все. То есть это было такое, это на самом деле случится или нет. Когда нам всем позвонили, сказали, вам 12 надо быть в аэропорту и срочно вылетать, мы начали складывать костюм. Причем костюмы мы все отшили, я не знаю, как вы, ребята, но мы поставили полностью новую программу, полностью обшили костюмы. Костюмы у нас накануне были вообще в разобранном виде. Мне присылают картинку, там отдельно лежат узоры, отдельно лежат части костюма. Я говорю, у нас ничего не получится, там куда мы летим? И когда мы вечером собрали костюмы, и все-таки нам пришлось собраться и вылететь, мы все-таки поверили в это. И когда возвращались, конечно, уже, так, с неохотой, но домой, честно говоря, тянуло. Эльмира, бұл концертларда, сұрау сізге енді, бұл концертларда ғұмумен көпмі халық жия алдыңыз, сіз көпмі томашашы? Добрый день всем, я тоже буду говорить по-русски. Количество собранных людей было везде по-разному, в каждом городе. Вообще, вот немножечко даже, может быть, отвечу на вопрос, который был задан Эльмиру. Я думаю, все понимают, как сложно было вообще организовать гастрольный тур за рубежом.
Да, мы все понимаем, как бы, если здесь мы, организовывая концерты, можем дать рекламу на телевидении, на радио, повесить баннеры, афиши, то здесь такой возможности уже не было. Конечно же, тут уже Ильмиру пришлось действовать путем личных обзвонов всех, кого он знает и кого не знает, СМС-рассылки. Тут очень большую роль сыграло сарафанное радио, все друг другу передавали информацию. И вот таким образом, конечно же, наиболее в Торонто и в Нью-Йорке большее количество народов удалось собрать, около 140 человек. Вот. В других городах, где-то было 60 человек, где-то 80. Вот. Очень многие не смогли попасть на концерт, потому что у них там тоже были сложности. Например, в Майами у них были какие-то свои мероприятия. Там День Святого Валентина, еще какие-то местные праздники, из-за которых люди не смогли попасть. Кто-то стоял вопрос, что почти во всех городах идеально было бы сделать концерты именно в выходные дни, когда люди отдыхают. Но, естественно, для нас это было нереально, иначе бы нам пришлось целый месяц там находиться. И не хотелось тратить так много времени впустую. Вот. Из-за этого многие не смогли прийти. Кто-то остался на работе, кто-то слишком далеко живет. И, естественно, потом все звонили, уже услышав отзывы о наших концертах, говорили, как они сожалеют, что в следующий раз обязательно они придут. А сколько стоили билеты на ваш концерт, если это не секрет? Это не секрет, но в среднем $40. Где-то дешевле, где-то чуть дороже. Рамилнің сұрауы бар? Сұрау түгіл, Ильмир элемтәгә шықты. Тегіз мұнда элемтәләр бик алама булу сәбәпле видеоға шығып булмады, әмма әйтәсе сөзім шул сұрауга бик уңышлы үтте. Дип әйтерлек, инде ничек халыкны җыю, ничек халыкны чакырдык, ничек ниттек. Ансына инде беренче чиратта мондагы һәрбер зур шәһәрдәге булган оешмага мин элемтәгә кереп, алар белән уртак бик матур эшләдек. Һәм инде алар халыкны җыюда, халыкны җәлеп итүдә бик зур өлеш керттеләр. Әйтик, анда Торонтода Меслопа һәм Рушат Рахимов дигән җегет ул бик нык каты тырышты. Вашингтонда тоже татар оешмасы бар. Алар белән элемтәгә чыгып, Мурадовлар гаиләсе Шакир дигән җегет булышты. Һәм инде безнең Нью-Йоркта безнең Нью-Йоркның зур оешма дип әйтик инде ул Нью-Йоркта, Америкада иң зур оешмаларның берсе. Алар бик зур өлеш кертте. Ошо халыкны чакыруда аларга хатлар яздылар. И ничектер теге халыкны җыюда әллә зур проблема булмады. Күбрәк инде Facebookта куйдык информацияларны. Халык шунда күрде, язды, билетларны шулай сатып алдылар һәм җыелышып килделәр. Теге халыкны җыюда бик зур. Мин бик борчылганым. Мин әйтәм, әгәр халык килмәсә, нишләрбез дип уйлаганым, әмма ләкин атна уртасында булса да, кайсы бер концертларның атна уртасында куярга туры килде. Ансы да бик әйбәт булды, уңышлы булды, халык килде, халык җыелды, бик матур иттереп үткәреп җибәрдек. Хәзер инде Филюскә килгәндә, Филюскә зур итеп рәхмәт әйтәсем килә үземнән дә, һәм инде мондагы яшәгән татарлардан да, чөнки бер генә ошатмаган җирдә булмады. Халыклар бик каты, куллар чаптылар, бөтен җирдә кунак иттереп каршы алдылар, һәм инде киләчәктә дә аны чакырдылар. Гомумән, менә Филюс белән килгән баянчы Рөстәм Рәхмәтуллин, аның хатыны Гүлнар, һәм инде Татьяна Мифтаховлар, Ринат Мифтаховлар, алар барысы бик зур, үз эшендә бик яхшы профессионаллар. Аларның биюләрендә, гармунда уйнауларында халык бик каты иттереп яратты. Гомумән, дөресен әйткәндә, шок катып, сокланып карап тордылар аларга. Уңышлар аларга зур итеп. Рахмет. Рахмет, Ильмир. Алсу. Вот немножечко можно еще об Эльмире тоже скажу. Ул безне мактады да, Харуаны мактыйсы килә. На самом деле, вот основная персона, наверное, здесь Ильмир, так как он вообще, в принципе, взял на себя вот этот риск организовать все это. Мы-то, да, мы можем тут за любую идею гореть, да, а вот самая сложная задача была у него, вот и его супруга Регина тоже нам очень сильно помогала, то есть, да, были сомнения,
Мы каждый день с Эльмиром созванивались днем и ночью, в любое время суток. Вроде бы тут только загоримся, потом думаем... Какие сомнения? Вот сомнения, как собрать людей. Во-первых, это огромные затраты финансовые, чтобы вообще поехать туда. Да? Онсыз ғана түгел, как собрать людей ғана түгел, әлбетте әлі границасында отыруға керек. Біз программа түзіп, әйбет жиылышып, 6 кіші бек ешқына шундай шырақлар бола. Мынан Россиядан, визында оласың, Россиядан шығып та кетесің, һәм инде тегенде таможняны өтірге керек, онан да бұрып қайтаралар. Как раз таки у нас и возникли проблемы немножечко. Шуңа күрә мында андай рисклар ниләр бар инде, ул халык җыюда җыймаган гына түгел. Ансы дөрес инде теге халык буенча монда бит әле теге концертлар булып, халык әгәр дә концертка йөрергә теге өйрәнгән икән, әйтик бездә анда теге Арчага, Балташка, Әлмәткә, Шаллыга концертларны оештырасың, сен анда барасың, халык өйрәнгән, йөргән кеше концертка йөри, ә булар бит әле өйрәнмәгән ул концертка йөрергә, татар концертына. Әле шундай үтәсе килә Нью-Йоркта Басты белән бергә концерт бирде. Бер көнне. Аида Гарифуллина. Шул ук көнне Аида Гарифуллина, Илдар Абдуразаков белән бер нидә концерт площадкасында. Берсендә Басты, берсендә без. Шуңа күрә менә без күбрәк җыйдык. Тагын нинди менә шундый ишеттерекле хәлләр булды. Сез сөйләп бетермисез әзгенә. Нәрсә булды мәсәлән Америкага кергәндә? Нәрсә булды таможняда? Проблемы были дип әйттегез инде. Анда бит инде менә Рөстәм белән Гөлнара яхшы гына үттеләр, Татьяна белән Ринат яхшы гына үттеләр. Без инде килеп бастык һәм әллә кешесе шундый туры килде инде. Без бит инглизчә теге әлі русчаны біліп бітірмеймін мен. Инглишче ауырақ. Мен айтам, менің инглишче ол my English, it's very bad қына деп айталам. Мен айтам, бітен нәрсе айталмайм мен сен апа. Әлі апа, әлі абай болды әлі, онсын оңнама мен аны. Ұзақ қына өткермей тұрды енді ол. Шындасың біздің не берелер бет енді, қағаз берелер. Шында зет етіп қойды да, мен айтам, мәселе, мен айтам, бұл жоқшыға ма, нашарға ма? Нашарға болды. Мына шул зет қыбық нәрседен өттік та енді біз. Онда текшерулер, нелер башланды енді. Мына шунда Эльмир бек борчылды да енді. Чөнки менің концерт бетінде бір қарасаң, біз барыбыз да бірге болсақ та, өткермәселер бет, концертларын ничек оештырасың да, анасын қалған музыкантлар, биючілер қоя баралар, нәрсәшлиләр. Концерт оештырылар ие бәлки, ләкин жайсызрак булар бит, шуңа күрә. Мына шойрак булды. Сорауларыгыз. Халил Шамиль, Татарный форум. А местные СМИ каким-то образом реагировали на ваше выступление? Телевидение, там, газеты, может быть, журналы какие-нибудь? Есть рецензии какие-то по поводу вашего выступления? Ну, именно американский нет. Анда Нью-Йоркта, по-моему, на Азатлыктан только журналистка была. Рашида апа деген Казанские ведомости статья язып жиберди. Ну, те же татарские, которые просто как-то связаны с нашими татарскими прессами. Тагын сорауларыгыз. Абылай менә не Филус гаиләләр белән очрашуга туры килдеме теге неофициальный обычно безнең бит концертлар артистлар килсә шундый гаиләләр булар районнарда кунакка алырга, сыйларга, нитәргә, аралашып отырырга булдымы? Булды, әлбәттә булды. Безнең инде беренче тапкыр 12нче елда без Рөстәм белән әле теге Рәшит Вахапов фондында эшләгән чакта, анда Сан-Францискода Сан-Франциско түгел, Вашингтонда безне Сәйит абый һәм Диләр апа мөтәләме? Рәүил апа белән Сәйит абый алар безне кунак иткәннәр инде ул вакытта 12нче елда без анда 3-4 көн хәтта аларда кунып, шунда
яшәдек дисәң дә була инде 3-4 көн. Бу юлы инде безне шулай ашка чакырдылар, бардык. Әле 87 яшьлек Сагыйт абый, ул инде Япониядә туган, Кореядамы? Кореяда. Хәзер бутала, чөнки анда бик күп менә безнең милләттәшләребез, кемнәр Япониядә туган, кемнәр Кытайда туган, кемдер Кореяда туган, кемдер Төркиядә туган, Казакстанда, шуннан күчеп киткәннәр Америкага. Безнең Сагыйт абый 87 яшьтә, искә алсагыз, 12нче елда, менә 7 ел элек бассейнда километр, 1 чакрымда 200 метр йөзә торган абзый. Без инде Рөстәм белән ярашып карадык аның белән. Бер 3-4 кругтан без инде чыгып яттык, булды дип. Хәлләр бетеп, ул вакыттан 80 яшь. Бүген дә шушы шөгылен туктатмый, һәм Аллага шөкер, менә дөньяга шат йөз белән карап яши ул. Һәм безгә дә шундый ниләр бирде, үгет насихат. Бу дөньяның һәр минутын, һәр секундын яратып яшәгез. Бу дөнья бик тәмле нәрсә диде. Алар чыннан да теге рус сүзләрен белмиләр, алар татарча, алар инглиз сүзләрен кыстырып сөйләшәр кайчагында. Хәзер без сезнең белән бек казак орамнан барабыз, аның бер башы Милбрей, икенче башы Берлингем. Хәзер без сезнең белән паркинг ясыйбыз да шопингка кирип китәбез. Ха-ха-ха. Кызык сөйләшәләр, шуңа күрә менә алар гына түгел, менә Нью-Йоркка килгәч безнең менә шушы татар оешмасы аерым мәҗлес ясап үзләренең татар йортларында, анда да байтак кеше килде, бер 70-80 кеше, менә шушы инде үзенә күрә бер очрашу, милләттәшләр җыелышкан урын бит. Шәйлә балалар, кем нинди ризык пешереп алып килә. Һәм инде без инде төп кунак буларак безне чакырганнар да, без инде Вашингтоннан килгән килеш, машинадан ничек төштек, шулай кирип киттек дигәндәй. Һәм шунда җыелышып, анда сөйләшеп, аралашып, танышып, шунда әзрәк җырлаштырып, әле минем әйтәсем килә, бер яшь кенә кыз рәхәтләнеп әллүки җырын җырлады. Мин шаккаттым аны, аның бернинди музыкаль образованиесе да юк, белеме дә юк. Чыгып, менә Тукай сүзләренә безнең татар халык җырын рәхәтләнеп җырлады. Нью-Йоркта шулай ук Мичиганнан безгә килделәр концертны карарга. Ул хәзер әйтәм, ничә чакрым икәнен әйтәлмим, ләкин бер 10 сәгать килделәр алар Мичиганнан Нью-Йоркка концерт карарга. Һәм инде үзләренең малайлары, ул бер вакытта да Россиядә булганы юк. Исеме Расул бит әле, Расул Якупов. Аңа ничә яшьсең аңа? 5 яшь. 5 яшь. Һәм безнең концертта без аны катнаштырдык. Салават Фатхетдиновның "Мин яратам сине Татарстан" дигән җырын башкарды. Татарча сөйләшә, татарча җырлый. Бу инде менә Америкада туган бала, бер тапкыр да Россиядә, Татарстанда, Башкортстанда булганы юк. Әмма ләкин менә татар җанлы кеше дип әйтергә кирәк. Менә шундый очрашлар тагын инде менә Питтсбургта әлбәттә без Эльмирада яшәдек. Һәм менә Эльмира әйтеп үтте, Торонто шәһәрендә минем якташым ул элек баянчы булып, Башкортстанда баянчы булып, баянга укыган һәм баянчы булып эшләгән дә Рушат Рахимов дигән егет, ул Башкортстанның Бүздәк районыннан, минем райондаш инде. Бүгенге көндә ул дөресен әйткәндә Канадада зур йөкле машиналар йөртүче, дальнобойщик инде бит. Безнең концертны оештырырга зур ярдәм салды һәм халыкны җыя алды. Әле без киләсе дип борчылып, дулкынланып, яңа пәлтәләр алып килгән бу. Менә бу Шаров, бу пәлтә Эльмир килешәме миңа дип безне борчыла каршы алып калган. Һәм инде шуның өстәвенә $5000 баянда алып куйган теге Роланд, ул инде синтезатор дисәң дә була. Һәм инде безнең концертта шулай катнашты, рәхәтләнеп уйнады. Менә шундый кешеләр булганда, әлбәттә
Әйе, мөмкин сұрау? Айсәмесез хәерле көн, Лейсан Кадырова, Казанское интернет издание Казанфест. Шундай ике сұрауым бар, берсе кечкенә генә. Барысы бергә США-да ничә көн булдыгыз, бу беренчесе, һәм икенчесенә сезне Фелюс шундай первооткрыватель дип әйтсәк тә мөмкин. Коломбо. Америка ачтыгыз татар эстрадасына. Алга таба менә тагын шунда әйләнеп кайтырга, бәлки башка шәһәрләрдә чыгыш ясарга планлаштырасызмы? Бәлки сездән соң бу татар йолдызлары арасында бер шундый модный тенденция булып калыр иде. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сорауыгыз өчен. Беренче сұрау. Беренче сорау, күпме вакыт біз 30-нан 31 гыйнварның төнгә очтык. Төркия аша Торонтога барып җиттек, һәм инде менә бүген төнлә белән кайтып җиттек. Почти счетна була инде бай. Нәрсә булды? Һәм инде киләчәк планнар турындадыр, әйбәт. Киләчәк планнар турында. Америка, без анда сүз бирдек, тагын киләбез дип, Алла бирсә инде анда ярты ел сайын барып булмый инде. Бәлки 2 елга бер, бәлки 3 елга бер планда шулай тора. Тагын кабатларга дип, һәм менә иң күңелгә ошаганы татарлар гына түгел, менә бүтән милләт халыклары да, вәкилләре дә бик кызыксындылар концерт белән. Кемнәр килгәннәр, алар инде әйтәләр, киләсе килүегездә, Алла бирсә, без үзебезнең дусларыбызны алып киләбез. Siz үзегез аңлыйсыздыр инде, әле концертка килгәндә без бит белмичә килдек. Нинди артистлар, нинди милләт бу? Аңламыйча килде. Хәзер инде без аңладык. Монда чыннан да теге музыкада тел юк бит инде ул. Музыкада бит инде ул музыка, ул бөтен милләткә дә аңлаша торган нәрсә. Бигрәк тә инде теге интернациональ программа булгач, чөнки менә Рөстәм әйтеп үтте, мин үзем 6 телдә җырладым. Татар телендә, башкорт телендә, рус телендә, итальян телендә, инглиз телендә һәм төрек телендә. Шуңа күрә менә шушы милләт вәкилләре, алар бик күңелләренә хуш килде һәм киләсе килүегездә тагын үзебезнең дусларны, туганнарны чакырабыз диделәр инде. Тагын планнар безнең бар инде, барыбер әле Европа илләрендә дә йөрисе килә. Хәзер бүгеннән үк чакырулар бар. Европаның берничә шәһәреннән, берничә иленнән безгә дә концертлар белән килсәгез әйбәт булыр иде дип. Әле бәлки Австралиягә дә безнең күз төшеп тора, бәлки анда да барып кайтырбыз. Гомумән йөрисе килә, менә үзебезнең монда Татарстанда, Башкортстанда, гомумән Россия төбәкләрендә генә каласы килмәй, бөтен җиргә йөреп, үзебезнең милләттәшләребезгә, үзебезнең иҗатыбызны һәм дөнья күләм танылган әсәрләрне яңгыратасы килә. Белмим, хәзер Америкага барып кайткач, ойга да белеп чөргә ризамын. Филус, әмнә татар сәхнәсендәге сезнең иҗатташ дусларыгыз арасында кызыксынучылар бармы инде? Бездә бар идек дип, мәсәлән, сездән консультация алучылар. Әле бармаган килеш, инде күп сораша башладылар. Ничек оештырдыгыз? Кем ярдәм итте? Ничек эшләргә була моны дип, бүген шул социаль челтәргә шушы мәгълүматны чыгарганнан бирле сораша башладылар һәм бүгенгә тиклем сорыйлар. Америкада булганда да сорадылар, ничек эшләп була дип. Мин дә әкрен-әкрен генә аңлатам, ничек эшләп буласын. Җиңел түгел икән аңлыйлар. Кемнәрдер инде шунда ук ярый, бу бик авыр икән дип кенә куялар. Да, вот тоже хочу добавить, вот Рамиля бы, по-моему, где-то написал, как бы этот уровень, его действительно надо показать. Там же, как у нас половина татарской эстрады, не получится поехать и спеть под плюс. Вот, зрители сидят перед тобой на 2-3 метрах расстояния, да. Там надо показать очень высокий уровень и обязательно только живое исполнение. Поэтому артисты, которые, наверняка многие думают, что это очень легко, хочу сказать, что это очень-очень сложно, это очень больших затрат требует. Ансында белергә әле монда бит вакыт аермасы бар.
әйтик, безнең барлык концертларыбыз да безнең сәгать буенча карасаң, ничәләрдә сәгать безнең сәгать белән иртәнге 3-ләр, 4-ләр, 5-ләр тирәсендә. Ул тән сөйләшергә бәлки өйрәнеп бетә ул. Связкалар, аларның мәктәге русча гына әйткәндә мышечный память дигән сүз бар. Ул әйтендә связкалар, мышцы, аларны уятыр өчен, алар юклыйлар, аларны бик күп тырышырга кирәк. Чөнки ул связкаларны җылытыр өчен, мен әле шуны да уйладым. Менә Фәнил, менә безнең монда утыра, Фәнил дустыбыз. Мәйтәм, спортсменнар да шулай бераз авыррактыр спортсменнарга да, әйбәт. Чөнки ул мышцлар бит инде ул безнең вакыт белән юкларга өйрәнгән ул. Без монда шуңа күрә тавышны җылытасың, ничек тә тырышасың уянырга, йокламаска, ул берничә көннән соң өйрәнеп бетәсең. Алыштырдың, төнне көнгә алыштырдың, ләкин менә связкалар онытмый. Һаман да аларны менә киләчәккә барлык артистларга әйтәсем килә инде. Менә шуны да истә тотырга кирәк. Даже на одном концерте, Филус, помнишь, син әйттең, иртәнге 5-тә әле Сандугачны җырлаган юк именно, потому что у них вечер, у нас утро. Шулай да әгәр дә менә артистлардан кемдә булса, сездән ярдәм сораса, оештырышып бирә әле Филус дип. Сез ярдәм итәргә әзерме? Һәм үзегез беренче булып кайсы артистны тәкъдим итәр идегез анда? Оештырырга дип инде киңәшләр бирә алам инде. Ничек эшләргә? Чөнки монда бит теге мәгълүмат кирәк кешегә. Ничек план, ничек оештырырга? Ансы инде проблемасы юк дип уйлыйм анда. Кемне дип әйтергә? Миңа калса, ул Америкада яшәгән милләттәшләрдән күбрәк сорарга кирәктер. Кемне күрер идегез дип. Шуңа күрә тамашачы теләге буенча карарга кирәктер. Һәм инде хәзер бит социаль челтәрләр бар. Аралашып була. Мин монда ничектер кемнедер дип әйтә алмыйм инде. Хәзер кемне әйтсәм, Мансур Кали, Мансур Кали дигәндәй. Шуңа күрә тамашачы теләсә, тамашачы теләге буенча карарга кирәктер җырчыны. Мне кажется, еще, Алсу, перебью, это должен быть такой артист, который вот, как и мы, будет гореть именно этой идеей, потому что уже как бы была информация, да, что некоторые артисты начали выходить на местных организаторов, и единственный вопрос, самый первый, который их интересует, сколько на этом можно заработать денег, поехав туда с гастролями. То есть нас этот вопрос интересовал в самую последнюю очередь. Мы горели за идею, поэтому... Если кто-то думает, что там можно много на этом заработать. Да. Ну, конечно, не обошлось без спонсорской помощи, потому что расходы были нереально большие. Тагын сорауларыгыз, рәхмәт итегез. Ленар Фархудинов, Бизнес онлайн. Беренче сорауларым бар. Беренчесе, шул спонсорская помощька келгәндә, аңлатып бирик, хөкүмәттән берәрендә ярдәм булдымы? Матди ярдәм. Татарстан хөкүмәтеннән. Республика. Булды. Татарстан хөкүмәтенә дә бик зур рәхмәт. Чыннан да бу чыгымнар бик күп бул. Ул чыгымнарны карасагыз, ул монда теге якын тирәдәге район яки якын тирәдәге төбәктәге шәһәрдә концерт уздыру түгел. Монда үзегез белеп торасыз, юллар да кыйбатка төшә. Һәм инде гомумән Америка буйлап әле бит әле менә шушы 6 кешегә ашарга да кирәк, торыр урыны да кирәк. Әле һәрбер залның үз арендасы бар, әйбәт аларны да түләргә кирәк. Берникадәр реклама, алар барса да акчага әле машина алып без бит әле Америка килеп җыяу йөреп булмый бит инде. Машина аласың, ул машинага да түләргә кирәк. Шуңа күрә ул чыгымнарны капларга әлбәттә Татарстан хөкүмәте дә ярдәм итте, һәм инде әлбәттә спонсорлар да. Ансыз мөмкин түгел, минем уйлавымча. Шәхси спонсорлар да булды. Шәхси спонсорлар да булды. Исемнәрен атыйбызмы алар? Атамыйбыз, атамаска кушылар, шуңа күрә мин атамыйм да. Бусы сер түгел. Гамил?
Сіз шоу-бизнестан бик ерақта тұрасыз кебек тойыла, чөнки сезнең хайпларыгыз бик аз гомумән күренми. Бераз гына ноябрь аенда бераз менә Зухра Сахаби белән ниндер фикер үзенчәлеге булып алды. Шуңа күрә сез гадәти эстрада җырчысы түгел, шуңа күрә сорауларга ачуланмагыз. Мин бәйсез журналист, миңа рейтинг кирәк. Менә сез әйттегез связкаларга бәйле диеп, чөнки Америкада связкалар белән проблема булырга мөмкин, чөнки сез Финляндия, Швеция һәм Германияда гастрольдә булдым дип сөйләгәнегез 1-2 еллык. Димәк, монда төп аермы связка. Акча, доллар түгел, шулай бит инде. Америка белән гастроль белән Швеция, Финляндия гастрольнең аермасы төп. Юк, монда төп аерма вакыт аермасында. Финляндия белән безнең 1 сәгать аерма. 1 сәгать. Анда Казанда җырлаган кебек. Анда Казанда. Монда авыр 8 сәгать аерма. Монда без йокларга тиеш вакытта biz konser beramiz. Mana shul deb aytasım kela. Хайплар, хайп, ничек булар ул хайп? Шау-шу тудыру, нидер исем янында, мәсәлән. Юк, мин аны дөресен әйткәндә бер вакытта да уйлаганым юк, андай теге пиар диләр бит инде, пиар, менә хайп дөрес әйтәм юк. Андый нәрсәне уйлаганым юк. Никтер минем өчен шуларны тудырып торалар. Әйбет, миңа азактан килеп әйтәләр, Филус, син бердә борчылма, әгәр дә сиңа ниндидер бер тәнкыйть белдереп, социаль челтәрдә үзләренә реклама эшләргә тырышсалар, бу киресенчә сиңа зур реклама диләр. Мин дә шуның белән тынычланам, әйтәм, ярый, шулай булса, шулай булыр. Шуңа күрә Сез күрдегез, менә Америкада сезнең белән бергә опера җырчысы Аида Гарифуллина чыгыш ясаган. Аның акча эшләү мөмкинлекләре тагын да күп. 10 еллык сез дә интервью биргәндә Pavarotti кебек җырларга телим дип әйткәнегез, аның кебек булырга телим дип. Хәзер кем кебек булырга телисез? Сез все-таки опера җырчысымы, эстрада җырчысымы? Бу сорауны еш кына бирәләр. Кайчан теге уеңда ничек 2 елны бергә алып барасың, берсенә генә күчмисеңме? Юк, менә ничек дип әйтим, операга китсәң, операга гына китәргә кирәк. Бүтән эстраданы читкә куеп, бүтән башың, бүтән аягың белән шул опера театрында ятырга кирәк. Чөнки бүгенге көндә хәзер опера җырчысы ул җырчы гына түгел, ул актер да, яхшы актер да булырга тиеш. Бик күп ниләргә, мастер-классларга йөрергә кирәк. Бу Россиядә гына түгел, бу чит илләрдә үз укытучыңны таба белергә кирәк. Анда төрле аның мәшәкате ул үз дөньясы чөнки. Шуңа күрә мин ничектер менә бу татар халык җырларын, татар классикасын, эстраданы менә күңелем белән яратам һәм мин аны ташлый алмыйм. Мин аны читкә куя алмыйм. Мин шуның белән үстем. Шуңа күрә 2 юнәлешне дә яратам. Менә үзебезнең опера театрында, Муса Җәлил исемендәге опера театрында мин инде менә Сөембикә операсында катнаштым. Әле тагы да чакырып торалар һәм берничә операда катнашырга. Мин инде Алла бирсә шушы партияларны өйрәнәм дә, үзебезнең театрда Алла бирсә җырлаячакмын. Һәм инде эстраданы шулай ук параллель рәвештә алып барырга җыенам һәм шушы концертлар белән әле чит илләргә дә барырга дип. Икесенең берсен дә ташлыйсым килми. Икесе yerine сауган шикелле килеп чыга инде. Саурбыз икесен. Быелгы сезнең бит концертыгыз була, менә бер атнадан соң була, бер айдан соң буга инде. Нинди изюминка быел, нинди бомба чыгарасыз? Әле аңа тиклем Казакстанга барып кайтасым бар. Анда симфоник оркестр белән безнең татар композиторларының әсәрләрен Алматы шәһәрендә мин узган елда булдым анда, бу елда Алла бирсә барып, минем бүгенге көндә минем группада эшләгән Айгөл Гардисламова да барачак. Һәм үзебезнең менә Яхин әсәрләре, Сәйдәшев әсәрләре, Музафаров һәм Җиһанов әсәрләре, безнең үзебезнең классик композиторларыбызның әсәрләрен яңгыратачакбыз. Анда инде шулай ук татарлар да, анда казаклар да килә, төрле милләт вәкилләре, тамашачылары килә.
Һәм инде шуңардан соң кайтканнан соң ала берсә 12-13 мартта без Габдулла Тукай исемендәге филармония концерт залларында үзебезнең концертыбызны тәкъдим итәбез. Аны инде көз көне тәкъдим иткән программа булачак ул. Анда ничек дип әйтим, бомба дип әйтергә инде безнең һәрвакыт тере музыка уен кораллары, 6 музыкант, алар барысы да зур дәрәҗәдәге профессионаллар. Мирас ансамбле, аның җитәкчесе Рөстәм Рахматуллин. Һәм инде 2 җырчы, безнең инде Айгөл Гардисламова һәм Илгиз Мөхәддинов, яшь җырчылар, үзем катнашам. Һәм инде әлбәттә бездә хәзер күбрәк басым җырга һәм тере музыка уен коралларына, бөтен нәрсә тере тавышка, әлбәттә. Киләчәктә дә Алла бирсә, без теге хәтта бар бит инде минусовая аранжировка, теге фонограмма белән гомумән кулланмыйбыз. Минусовая аранжировка без киләчәктә уйлап торабыз, менә шуңардан да баш тартырга һәм бары тик тере музыка уен коралларына, бары тик сыйфатлы музыка, сыйфатлы әсәрләр эшләргә. Алла бирсә, менә планнар шундый. Коллегалар, безнең матбугат конференциясына дигән вакыт тәмам, ләкин әйдәгез, менә тагын 2 сорау кыскача гына җаваплар белән ярыймы, Илмира? Менә бу гастрольләрне оештырырга ярдәм иткән Илмир, ул үзе нәрсә белән шөгыльләнә? Һәм икенче сорау тагын, шушы Америкада җырлап биреп үзеңне күрсәттең инде, әгәр дә мәгәр сине күреп алып, безгә кил, эшкә кил, кал бездә дигән тәкъдим булса, ничек карар идең син, бу турыда уйлап карар идеңме? Рәхмәт. Илмир безнең ул гомумән менә татар җанлы, милләт җанлы кеше. Ул инде әйтик, кайда нинди татар мәҗлесләре үтә, Сабан туймы ул тагын төрле анда безнең татарлар, алар үзебезнең традицияларга туры калалар. Һәм инде шунда да үзенең зур өлешен кертә. Гомумән ул инде эшкуар, Америкада эшкуар булып, нинди генә эштән башламаган. Ул бит инде гади авыл егете, Уфада филология университетны укып бетереп, һәм инде Америкага киткән, һәм шунда төрле эштә башта инде. Анда иммигрантлар, алар күбесенчә төрле эштән башлыйлар инде. Һәм бүгенге көндә үз бизнесы бар, һәм эшли ул, шул эштә уңышлы гына эшли. Һәм икенче сорау, әгәр дә чакырсалар дип, чыннан да нинди генә илдә булмадым. Менә Америка килгәндә инде элек беренче тапкыр барганда, әлбәттә ничектер ул бүтән дөнья сыман иде. Анда кешеләр дә бүтән төрле сыман, һәм ничектер яшәү бүтән төрле сыман иде. Бүтән нәрсә. Бу юлы мин менә бардым, менә шу иҗатна вакыт эчендә минем күбрәк башыма шул килде. Кая гына барсаң да, хәтта Америкада менә безнең монда күп кенә ишеткән бер, Америкада яшәү рәхәт инде ул анда. Әйбәт. Күчтең дә һәм инде сине күтәреп кенә йөртәләр дип уйлыйлардыр инде кешеләр. Америкада да бүтән кеше тырышып эшли. Эшсез алар эшләрен югалтудан да зур кайгы юктыр. Шуңа күрә кеше менә иртә белән китте эшкә, үз эшен эшли, вакытына күпме, чөнки әгәр дә артыбрак эшләсәң, сиңа артыбрак та түлиләр. Бездә алай юк бугай инде ул. Шуңа күрә кая гына барсаң эшләргә кирәк, ләкин мин яшәр идем бары тик үземнең илемдә. Менә минем шәхсән бу минем уем. Мин үз илемдә яшәр идем. Монда яшәр идем. Кемнең төрле уйлары бардыр инде бәлки. Мин каршы түгел. Ләкин менә мин чыннан әйтәм, мин сагынып кайттым. Рәхмәт. Һәм бизнес онлайнның бер сорау. Мәгълүм булганча, быел Үзгәрҗер фестивале Нью-Йоркның иң дәрәҗәле сәхнәләренең берсендә Карнеги холлда узачак. Хәзер сез Америкада концертлар биреп кайткан кеше буларак, бу чараның шансларын нинди бәя бирердегез? Карнеги холлда ничә урын икән мин белмим. Ничә, бәлки Рөстәм беләдер. Якынча гына. Несколько залов. Анда берничә залай. Минем уйлавымча, анда татарларны гына җыймыйлар инде. Анда әлбәттә төрле милләт вәкилләрен җыячаклар. Менә шәхсән Майамидагы яшәгән безнең
достыбыз шулай ук безнең милләттәшебез Гөлнара Гәрәева безгә шулай ук Майами шәһәрендә концертны оештырырга бик зур ярдәм салды. Ул инде белә 4 декабрь көнне Карнеги холлда менә шушы үзгәреш җиле үтәчәк. Ул инде аның туган көне ул көнне ул бармакчы була инде. Димәк, миңа калса Нью-Йорктагы яшәгән милләттәшләребез генә түгел, Америкада яшәгән барлык милләттәшләребез ул концертка барачак дип уйлыйм. Алла бирса дип әйтәм, мин дә чакырылы ул концертка ничек барып чыгар ансын әйтә алмыйм әлегә. Монда визалар, монда бөтен андый ниләре бар әле, үзенчәлекләре. Менә шул, миңа калса анда төрле милләт кешеләре булачак, тамашачылар арасында. Бу инде бу концерт бөтен милләткә дә күрсәтергә тырышалардыр максатлары. Уңышлы булачак. Уңышлы булсын дип телик. Рәхмәт коллегалар, игътибарыгыз өчен рәхмәт бик зур кунакларыбызга, сезгә зур уңышлар телибез. Безне бик канатландырдыгыз, өметләндердегез һәм татар милләтен шушылай күтәреп йөрүегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Әгәр дә сорауларыгыз калган булса, рәхим итегез. Сораулар. Бик зур рәхмәт барыгызга да.